Татарстанда буатнадан бұрын аша вакцина сатуға кіріштілер. Инде республикаға мақсус шприцлар қайтарылды. Вакцина кіртуінің яңа алымы елінің 5 төбәгендә кулланыла. Әлеге вакцина кімге туры келе һәм аны ничек ясыйлар? Хәбәрче без белеште. Спутник V вакцинасы Валентина Маслованың коронавирусқа қаршы тұруда бірнеше ел инде туғыры юлдашы. Вакцина булмаса келешекте нәрсә булачагы билгеле түгел. Менә хәзер 4-нче тапкыр прививка ясатырга телим. Коронавирусқа каршы көрәштә таныш Спутник V хәзер организмга борыннан кертелә. Ничего не почувствовала. Бер нәрсә дә сизмәдем, борынга тамчы су агызган кебек кенә. Куркырга кирәкми, үлемгә китерерлек бер нәрсә дә юк. Татарстан илдә интерназаль прививка ясый башлаган икенче төбәк булды. Вакцина бер үк кертү ысулыгына үзгәрде. Интерназальные насадки. Алар күп кырлы стерилизацияләнгән, шикләнмәгән күләмдә кулланырга мөмкин. Вакцинацияләүнең беренче көнендә яңача прививка ясарга теләүчеләр аз түгел. Я выбрала для себя именно этот способ ревакцинации. Инъекция махсус кушымталар белән сиптерелә. Процедура алдыннан пациентның борын юллары чистартыла. Процедурадан соң тагын 30 минут пациент табиб күзәтүендә тора. 2 сәгать дәвамында төшкермәскә, шулай ук тәмәке тартмаска, эчмәскә һәм ашамаска киңәш итәләр. Вакцинациянең халыкара ысулы борын куышлыгында ышанычлы киртә тудыра. Инфекция үтеп керми. Глубокий вдох. Шулай да табиблар беренче компонентны традицион рәвештә укол белән кертергә киңәш итә. Аңа шәһәрнең теләсә кайсы поликлиникасында язылырга мөмкин. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Ринат Сәхибгараев, Татарстан яңалыклары.